Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба койбір темалар турында кыскача. Йоршолы үзгәрүен дәвам итә, үзе баручы елда шәһәр ничек үзгәрде? COVID-19, тридемия, кызамы, койырви һәм грипп халыкны диспансерлаштыру. Сәламәтлек саклау өлкәсендә 2024 ел тагын нәрсә белән истә калды? Яңа мәктәпләр, балалар бакчалары, медицина учреждениеләре, спорт объектлары, яңартылган ишек аулары, Йоршолы үзгәрүен дәвам итә. Үзе баручы елда шәһәр ничек үзгәрде? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Ел йогышлаурулар хастаханәсенең Г-блогын ачудан башланды. 6 ел капиталь ремонт вакытында төзүчеләр В1, В2, Б, А блокларын тәртипкә китергәннәр. Хәзер барлык корпусларда максималь җиһазландырылган. 2024 ел ахырына эшләр административ Д блогында да тәмамланды. Сейчас наши пациенты, которые находятся в стенах лечебного учреждения, получают максимально, что только возможно. Вот. И по комфорту, и в плане лечения, и в плане диагностики. Үзе баручы елда шәһәрнең башка медицина учреждениеләренә дә игътибар бирелде. Капиталь ремонт 4-нче шәһәр поликлиникасында, шулай ук сугыш ветераннары өчен госпитальдә узды. Тукай районының Калмаш авылында үз фельдшер-акушерлык пункты барлыкка килде. Спасибо нашему государству за то, что у нас сейчас есть собственный ФАП. Шәһәрнең мәгариф учреждениеләре исемлеген 65-нче микрорайондагы яңа мәктәп тулыландырды. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, Мәләкәс аръягында тагын бер белем бирү учреждениесе һәм 2 балалар бакчасы кирәк. Строить школы дальше нужно. Настойчиво работать с руководством республики. Нам школы и дальше нужны. Нужна школа в микрорайоне Замеликеси, там школа уже переполненная. Нам нужны минимум еще 2 новых детских сада. Город расширяется, город развивается. Достаточно много количества молодых людей. Город еще молодой, Аллах ашкар. Поэтому, вкладывая в систему образования, мы вкладываем, еще раз говорю, возможности детей быть успешными. Быел республика программасы буенча 71 ишек алды төзекләндерелде, 100дән артык йортта яңартылды. 2024 елда зур эш башкарылган һәм һәр ел сайын чаллы үзгәрүен дәвам итә. Киләсе 2025 елга шәһәрнең планнары зурдан. Лилия Гатина, яңалыклар. COVID-19, тридемия, кызамы, койырви һәм грипп халыкны диспансерлаштыру исемлекне чаллы табиблары ясаган уникаль операцияләрдә тулыландырды. Сәламәтлек саклау өлкәсендә 2024 ел тагын нәрсә белән истә калды? Тулырак киләсе материалда. Коронавирус инфекциясы башланганнан бирле нәкъ 5 ел узган, 2024 елда яңа тридемия кушылды. Яңа штамнар белән бергә ойырви һәм грипп белән авыручыларга каршы көрәш буенча да чаралар күрелде. Поэтому я просил бы особое внимание обратить на руководителей наших детских, дошкольных и образовательных учреждений, медицинским работникам этих учреждений, на качественное проведение утренних фильтров, так называемых, качественный осмотр, термометрия обязательно. Буларның барысына да кызамык та өстәлде. 2024 елның 1нче ярты еллыгында гына да Татарстанда 207 авыру очрагы теркәлгән. Бу узган елның шушы чорында караганда 2,5 тапкырга күбрәк. Кызамык таралуының төп сәбәпләренең берсе прививкалардан баш тарту. Вакцинацию против кори уже начинают детям с 1 годика. Ревакцинацию проводят уже в 6 лет. И пациент, получивший 2 прививки от кори, считается полностью вакцинированным и защищенный от кори. Взрослым, если вовремя не делались профилактические прививки, проводится двукратная вакцинация с интервалом 3-6 месяцев. И тогда тоже пациент считается защищенным от инфекции. Сезонлы авырулар белән бер рәттән чаллы табиблары операция өстәлендә мөгҗизалар да эшләделәр. Онкоүзәк табиблары ICG технологиясын кулланып, үпкәгә уникаль операция ясады. Шулай ук чаллыда беренче тапкыр онкопациентларның күкрәгенә реконструкция башкарылды. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе хирурглары башка медицина учреждениеләре дәвалаудан баш тарткан Кырым пациентының гомерен коткарды. Сейчас у нас есть возможность практически удалить, наверное, 99,9 всех возможных вариантов. 2024 елда ойырви һәм грипп буенча вазгыять тотырлык кала, әмма яңа ел бәйрәмнәрендә авыручылар саны артуы ихтимал. Табиблар профилактика кагыйдәләрен үтәргә киңәш итә. Кулларны юарга һәм антисептик белән эшкәртергә, җәмәгать урыннарында битлек кияргә. Лилия Гатина, яңалыклар.
Хәрбиләрнең мәктәп укучылары һәм Йоркшир мэры белән очрашулары, сугышчыларның бала тудыру йортларында якыннарын каршы алулары, сугыш ветераннары өчен госпитальдә ир-атларны тернәкләндерү, дәвалау һәм башкалар. Берничә ел дәвамында без махсус хәрби операция темасын күзәтәбез. Бу елда искәрмә булмады. Хәрби хезмәткәрләр һәр җирдә актив. СВО катнашучысы Буян 58-нче мәктәп укучылары белән очрашты. Ират Авдеевка янында ничек яралануы һәм ничек исән калуы турында да сөйләде. Снаряд упал с дрона, как раз мне на каску и упал. Он в результате этого взрыва, слава богу, жив остался. Какая-то случайность, наверное, произошла. А может, Бог защитил. А может, то, что родственники, люди за меня, которые болели, молились в церквях, и Бог защитил. Кайбер хәрби хезмәткәрләр хәтта хатлар алган укучыларга кунакка барып сюрприз оештырды. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев һәм хәрбиләрнең очрашулары да Чаллыда традициягә әйләнде. СВО катнашучыларга алгы сызыктагы эш көннәре, бүләкләр, сугышчан батырлыклар турында сөйләделәр. Первая медаль это мы уничтожили еще с первый день, как туда попали. Это была вышка наблюдательная, по-моему, радиолокационная вышка. То есть на том направлении она довольно-таки сильно мешала нашим войскам. Поэтому мы очень сильно помогли. Кайбер хәрби хезмәткәрләр өчен хатыны һәм яңа туган баласы белән очрашу дулкынландыргыч мизгелләр булды. Это долгожданный сын. В семье уже 2 девочек. И вот сын долгожданный появился наконец-то. Он на связи всегда был. И когда схватки были, сидел, ждал новостей. Схватки буквально 16 часов почти длились. Поэтому родились мы где-то 11:30, 20 числа. СВО ветераннарына Ватанны саклаучылар фондының Татарстан филиалы да ярдәм күрсәтә. Моннан тыш филиал СВО инвалидларына торакны төзекләндерүнең 83 төрен тәкъдим итә. Стул вообще замечательный, потому что, я говорю, если в какой-то момент я устану, я могу его наклонить, отдохнуть, могу передохнуть, потому что на поясницу нагрузка, и все, могу его также вернуть в положение и дальше продолжать работать. Также есть проблематика, когда вылазишь с кресла иной раз, мешают поручни, подлокотники, их можно опустить и спокойно вылезти. Һәм киләсе 2025 елда без шулай ук махсус хәрби операция темасын күзәтеп торачакбыз һәм Ватанны саклаучылар турында сөйләүебезне дәвам итәчәкбез. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, яңалыклар. Киләсе елда бөек җиңүнең 80 еллыгы билгеләп үтеләчәк. Шуңа бәйле рәвештә 2025 елны Россия президенты Владимир Путин Ватанны саклаучылар елы дип игълан итте. Бүген махсус хәрби операциядә катнашучылар безнең геройларыбыз хөрмәтенә һәм төрле тарихи чорларда ватан өчен көрәшкән ата-бабаларыбызның батырлыклары истәлегенә диде Россия лидеры. Менә тагын 1 ел артта кала. Аждаһа елын яшел елан ел алыштыра. Елан тыныч хайван, ләкин үзен яклый белә, шуңа күрә аны ачуландырмау яхшырак. Яңа 2025 елда бартык шатлыклы очрашулар, бәхетле елмаюлар, куанычлы мизгелләр күп булсын. Һәрберебезгә тынычлык, мәхәббәт һәм иминлек, бәхет һәм шатлык, сәламәтлек һәм уңышлар телим. Тормыштан ямь-тәм табып, кадерле булып яшәргә насыйп булсын. Бүгенгә мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Киләсе яңа елда очрашканга кадәр. Скоро Новый год и в чайном дереве. Дорогие подарки, чайные подарки, вкусные подарки. И заморские подарки. Дарите из чайного дерева. Мы в 105-м.